Павелдың Коринфтагы имандаштарга язган икенче хаты. 8-нче бүлек. Имандаштар, һезгә Македониялағы имандаштар бердәмлекләренә бирелгән Алла мәрхәмәте турында һөйләргә теләйбез. Уларның авыр һынау ебәрелһә лә, кываныстары сиктән ашкан, үтә фәкыйрьлектә яшәһәләр дә, юмартлыктары ис киткес. Хәлдәреннән килгәнсә һәм мөмкинлекләреннән тышта үз теләкләре менән ярдәм иттеләр. Быга мин шаһид. Улар бездән Иерусалимдагы изгеләргә ярдәм итүдә катнаштырырга рөхсәт итүебезне олы мәрхәмәт һанап ныгышмалы рәвештә һоранылар. Без өметләнгәнсә генә эшләп калманылар, үзләрен Алла ихтыяры менән иң элек Раббыга, унан һуң безгә лә тапшырдылар. Шуңа күрә без Титтан был изгелекле эште нисек башлаган булһа, арагызда шулай ук тамамлап куюын үтендек. Һез һәр нәмәлә, иманда ла, һүздә, белемдә, һәр төрле тырышлыкта, безгә булган мөхәббәтегездә лә өстен булган кебек, ошо изгелекле эштә лә өстен булыгыз. Буны әмер итеп түгел, башкаларның тырышлыгы турында һөйләп, мөхәббәтегезнең ихласлыгын һынарга теләп әйтәм. Раббыбыз Гайса Мәсихтең мәрхәмәтен беләһегез. Һез уның фәкыйрьлеге аша байыһын өчен, ул бай булһа ла, һезнең хакка фәкыйрь булды. Мин был мәсьәләгә карата кәңәш кенә бирәм. Һез былтыр ук изгелекле эш башкарып кына калманыгыз, хатта үз теләгегез менән хәйр йыйдыгыз. Шул ук эште хәзер дә аткарып сыгыгыз. Эшегезгә бик теләп тотынган кебек, хәлегезгә күрә шундай ук тырышлык менән аткарып сыгыгыз. Әгәр бүләк биргән кешенең тырышлыгы булһа, был бүләк Алла тарафынан нимәһе булмаганга карап түгел, нимәһе булганга карап хуплана. Башкаларга еңеллек, һезгә авырлык булуы талап ителмәй. Дөресрәге, бында тигезлек булуы күз уңында тотыла. Әле һезнең муллыгыгыз уларның ихтыяжын канәгатьләндерһен. Азак уларның муллыгы һезнекен канәгатьләндерер. Шулай итеп, тигезлек урынлашыр. Изге язмала әйтелгәнсә, күп йыйган кешенең артыгы булманы, аз йыйгандың мохтаҗлыгы булманы. Һезнең хакка Титтың күңеленә шундай ук тырышлык халган Аллага рәхмәт. Тит үтенесемде хуплап кына калманы, яныгызга үз ихтыяры менән бик ашкынып барырга булды. Уның менән бергә бөтен бердәмлекләрдә һөйөнесле хәбәрде вәгазьләгәне өчен макталган тагы бер имандашыбызды ибәрәбез. Ул өстәвенә Раббының даны һәм тырышлыгыбызны күрһәтү хакына башкара торган изгелекле эшебездә бердәмлектәр тарафынан безгә юлдаш итеп тә һайланган. Хезмәтебездә шундай юмарт бүләктәр менән эш иткәнгә күрә, беркемдә һүз әйтә алмаһын өчен хак булырга тырышабыз. Алдан ук уйлап, без Раббы алдында гына түгел, кешеләр алдында ла һүз тейдермәслек булһын өчен тырышабыз. Улар менән бергә тагы бер имандашыбызды ибәрәбез. Уның тырышлыгы күп тапкырдар һәм байтак эштәрдә һыналган, һәм хәзер һезгә тулыһынча ышанып, тагы ла ныгырак тырыша. Титка килгәндә иһә, ул минең иптәшем һәм һезнең арагызда хезмәттәшем. Уны озатып барасак калган имандаштарыбызга килгәндә, улар имандаштар бердәмлекләренең вәкилләре, Мәсихтең даны. Шулай итеп, мөхәббәтегезне һәм һезнең менән мактануыбызның гадел икәнен уларга бердәмлектәр алдында исбат итегез.